Без бүген пешерәбез җиләкле торт. Безгә һәм безгә кирәк. Каймак, шикәр, май, күкәй, төп төрле җиләкләр кирәк. Әзер һәм мин аны менә бу матур табага матур иттереп тигез иттереп куям. Аннары мин аның өстенә, комының өстенә җиләкләрне куям. Аннары кайнар мичкә әни белән аны тыгам. Син нишлисең хәзер, Дәринә? Мин табага моны матур иттереп төзәм. Җәясең камырны табага, әйме? Әйе. Аннары аның өстенә куясың җиләкләрне, менә безнең җиләкләр. Һәм кайнар мичкә куябыз без инде. Әйе. Мичне яндырып куйдык, ул кайнарлана тора. Ә Дәринә безнең камыр тезә. Минем камырым җәелеп бетте, һәм мин анда җиләкләр салам. Камырны тигез иттереп җәябез, әзрәк күтәртеп куябыз кырыйларын. Кисеп алганда анда җиләкләр төшеп китмәсен өчен. Шулаймы, Дәринә? Әйе. Торт пешкән арада без без ясыйбыз крем. Без анда салдык э, коймак белән э, шикәр. Шикәр. Торт пешеп җиткәндә без ул крем кремны аның өстенә матур итеп салабыз. Бу безнең торт пешеп җитте менә. Дуслар, салат күперенә укагыз. Мин сезне тагын өйрәтәм берәр нәрсә пешерергә. Сау булыгыз. Сезнең белән булды Дәринә. Миңа лайклар куегыз. Сау булыгыз.